Аллаһы Тәгаләгә һәм аның рәхмәтенә, ризалыгына якынайта торган изге көннәрдән булса иде. Соңгы арада бик күп сораулар бирәләр. Хәзрәт, фәлән туганыбызны югалттык. Хәзрәт, менә монда югалту булды. Менә монда сынау килде, менә монда авырлык булды. Ул чиракта нишләргә? Кая шабырга, нишләргә? Берәр дуга кылык микән, нишлик микән дип сорау бирәләр. Аллаһы Тәгалә Коръәндә җавап кайтара шушы сорауга. Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. فاذكروني يذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين". Allah Teala ayta: "Ya eyyuhellezine amenu", ey iman kiterüşçüler. Allah Teala bar, Allah Teala bir dip bilüşçüler, ышанучылар, сынау килгәндә, киртә булганда, авырлык тормышыгызда очратканда, истагыйну, таяныгыз. Истагыйну дигән фигыль нәрсә дип аңлата? Менә кеше авып китә башлагач, өзенең аякларында басып кала алмагач, нишли ул? Берәр терәлеп кала торган, тотылып калырга урын эзли. Берәр таякмы, берәр агачмы, ботакмы, берәр стенамы, шунарга тотынып калып егылмас өчен, өзенә берәр терәк табыр өчен. Менә шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: таянып калыгыз. Үзегезне нык аякта саклап калыгыз. Нәрсә белән? Кая таяныгыз? Бис-сабри, беренчедән сабырлык. Сабыр итегез, сабырлык күрсәтегез. Аллаһ Тәгалә сынавын да җибәрә, шушы сынаудан чыгу юлында ачып җибәрә. Һәм сабырлык белән, намаз, дуа белән без янәшә шушы авырлыклардан чыга алабыз икән. Һәрберебездә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә өметебез издермичә, әйе, дуалар белән, Аллаһ Тәгаләгә ялварулар белән ялварыйк һәм инде һәрбер авырлыктан Аллаһ Тәгалә чыгаручы икәнлегендә онытмыйк. Аллаһ Тәгалә нинди генә киртәләр булса да, шушы киртәләрдән, авыртулардан, сынаулардан чыгу юлларын ачсын, бәхет, сәгадәт, ике дөнья шатлыгына, сөенеченә ия булырга насип әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.